بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allah Teala kişini bu dünyaya yalğız itip barlıkka getirmeden. Adam aleyhisselam da bu dünyada көңелсезләнмәсен için özüne halal cifet hatın itip Havvаны saylagan Allah Teala аңа бүләк иткән. Менә һәр бер шабыз да bu dünyada яки хатыныбыз, яки балаларыбыз, яки дус ишләребез бар. Дөресен генә әйткәндә, кешенең халык фикыленә, уй фикеренә бик нык тәэсир итә аның дуслары. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Әл-мар'у ала дини халилихи." Кеше үзенең дустының динендә ди. Безнеңчә әйтсәк, кем арбасына утырсаң, шуның җырын җырларсың. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям киңәш итә: "Карагыз дустыгызның нинди диндә булганын" ди. Димәк, менә шушы дусны сайлаган вакытта иң беренче булып без сайларга тиешбез аның халык фигылен карап, үзен тотышын карап. Һәм дә инде ул нинди булса, үзебез дә шундый булабыз. Шулай ук үзеңне дә үзгәртергә теләсәң, бездән билгеле сорыйлар. Менә хәзрәтләрдән. Ничек иманны үстерергә, ничек матур сөйләшергә, ничек матур әхлакка ия булырга, сабырлыкка өйрәнергә. Менә монда сораулар бик күп. Һәм бик яш сорау хәзер иманым зәгыйф. Иманымны ничек үстерергә? Иманны ничек ныгытырга? Менә шуларның бөтенесенә дә җавап булып килә: үзеңгә яхшы дус сайларга кирәк. Чыннан да яхшы дустың булса, син аннан буларның бөтенесен дә өйрәнәсең. Аның сөйләшү тәртипләрендә, аның үзен тотышларында. Әгәр дә ул яхшы булса, син дә яхшы буласың. Начар булса, син дә начар буласың. Шулай Гайса алейхиссаламнан аның сахабалары сорау бирәләр. И Аллаһның илчесе, без кем белән утырырга тиеш? Кем белән вакыт үткәрергә тиеш диләр. Менә әлеге вакытта кем белән утырырга тиеш дигән сүз, ягъни буш вакытларыңны кем белән үткәрәсең? Кемнәр белән дуслашасың дигәнне аңлата. Һәм Гайса алейхиссалам әйтә: "Утырыгыз шундый кешеләр белән ди. Аларның йөзләре, кыяфәтләре сезгә Аллаһ Тәгаләне искә төшерсен" ди. Ягъни аңа карагач, Аллаһ Тәгалә искә төшә торган булсын. Менә безнең дә галимнәребез арасында шундый сүз бар. Мине күргән кеше тәмухка кирмәс ди. Бу нәрсә дигән сүз соң бу? Ничек инде? Бу кешене күрдең дә, хәзер тәмухка кирмисеңме инде? Күбе безгә бу бик сәер булып тоела. Ләкин чынлыкта, мәсәлән, ниндидер бер кешеләрне күргәч, үзеннән үзе үзгәрәсе килә. Үзеңне башкача тотасың. Менә мәсәлән, синең тышкы кыяфәтең дини булса, мәсәлән, мөселман кешесе икәнсең, кыз кеше булса, яулыктан дип әйтик. Сөйләшүләре матур, мөселманча, дини сүзләр, ассаламу алейкум дип, хөрмәтлем дип, кардәшем дип. Ир кеше булса, түбәтәйдән мәсәлән, сакал белән, матур мөселман киемнәреннән, бу кеше янында үзеңне син инде тәртипсез тасың килми. Тарткан тәмәкеңне ташлыйсың. Я булмаса, сүгенсәң дә гафу үтенәсең, гафу итегез дисең. Сүгенәсе килми башлый. Матур-матур сүзләр эзлисең. Менә кай вакытта мәҗлескә килгәчтен дә сиңа сорау бирәләр. Хәзрәткә сорау бирәләр. Хәзрәт, менә шулай дип сөйли, сүз таба алмый. Инде син чамалап аласың, гадәти тормышта бу кеше начар сүзләр, сүгенүләр белән сөйләшә. Хәзер сиңа сорау бирер өчен матур сүзләр таба алмый ул. Уйлый, фикерли, я булмаса татарча сөйләшә алмый ул. Гел русча сөйләшеп өйрәнгән, әмма хәзрәткә сорау биргәндә татарча сөйләшергә тырыша. Менә шулай итеп син үзеңнең кыяфәтең белән бу кешене ниндидер яхшылыкка чакырасың, яхшылыкка индисең. Һәм Гайса алейхиссалам әйтә: "Шундый кешеләрне сайлагыз үзегезгә иптәшкә" ди. Аларга караганда ук Аллаһ Тәгалә искә төшсен ди.
Кай вакытта бит кешегә карагач шайтан искә төшә, бозыклык искә төшә, гынах искә төшә. Шулай ук кешене дә бит үлгәннән соң искә алган вакытта нәрсә дип искә алалар? Әй, йөрдек инде без тегендә, монда балыкка, кызлар янына дип. Менә шуңа күрә дә синең кыяфәтең һәм синең күренешең бу Аллаһы Тәгалә һәм дин белән бәйле булырга тиеш. Икенче сыйфаты да Гайса алейһиссалам әйтә, яхшы дусның сөйләгән сүзләре синең гыйлемеңне арттырсын ди. Чыннан да бит. Мәҗлескә килеп утырганда син утырасың бер халәттә. Әмма шушы мәҗлестән киткән вакытта гыйлемең артып китмәсә, димәк син вакытыңны бушка әрәм иткәнсең. Шушында килеп утыргач, син үзең дә, синең сөйләмең дә, синең белемең дә артырга, яхшы якка үзгәрергә тиеш. Һәм Гайса алейһиссалам әйтә, шундый кешеләрне сайлагыз ди. Алар белән утыргач, алар белән сөйләшкәч, синең гыйлемең артсын ди. Ул мәҗбүри рәвештә теге мәҗлестә утырган кеше гел Коръән генә сөйләп утырырга дигән сүз түгел. Кай вакытта үзе дә белмәстән кеше мәсәлән сөйли һәм гыйлемеңне арттыра. Синең фикерләреңне туры юлга кертеп җибәрә. Менә шундый кешеләр, шундый хәзрәтләр дип әйтик инде, шундый хикмәтле кешеләр бар, мөхтәрәм кардәшләр. Ләкин күп очракта без махсус рәвештә сайларга тырышабыз ниндидер күңел ачу мәҗлесләрен генә. Әйтик, мәсәлән, кемдер сиңа рәхәтлек китерә, уен көлке белән сөйләшә, шундыйлар янына тизрәк җыелабыз, барабыз, күңелле, әй рәхәт, чырчу килеп киләсең инде бу мәҗлестә. Ә киткән вакытта бернинди гыйлемең дә, бернинди белемең дә артмый. Бу бушка үткәргән вакыт, бу бушка үткәргән гомер. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, белемле, гыйлемле кеше янында утыру сиңа да аның бер өлеше тию дигән сүз. Өченче сыйфаты да Гайса алейһиссалам әйтә, ул кешенең эшләре сиңа ахиратны искә төшерсен ди. Менә бу да бик хикмәтле әйбер. Ничек инде кешенең эше ахиратны искә төшерә торган булсын. Эшләр, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ ризалыгы өчен эшләнсә, ул ахиратны искә төшерә. Менә мәсәлән, без беләбез, кешеләрнең ниндидер ниятләр белән эшләгәнен, билгеле бер эшләрне. Мәсәлән, ул сиңа бүләк бирә. Бу бүләк нәрсә өчен бирелде? Берәү ихлас күңелдән, бер нәрсә өмет итмичә бирә. Әмма кемдер бирә, киләчәктә дә бу кеше миңа бүләк бирсен дип, проблемаларымны хәл итсен дип, шалтыратканда телефонны алсын дип. Ягъни ул синнән нәрсәдер көтә. Димәк, моның максаты, нияте ахират түгел. Ә инде ахират өчен гамәл кылган кеше, ул, мөхтәрәм кардәшләр, ихлас күңелдән сиңа яхшылык кыла. Ихлас күңелдән сиңа булыша. Синнән бер нәрсә таләп итми. Берәр кая машинасына утырып барса да, кунакка килсә дә, бүләк бирсә дә, һәм сиңа начар булганда сине килеп юатса да. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, шушы өч сыйфатка ия дусларны тапсак, нык итеп аларга ябышырга кирәк. Алар бер вакытта сине ташламаячак, хыянат итмәячәк. Һәм һәр вакытта да сине рухи яктан үстереп торачак. Аллаһы Тәгалә безгә шундый дуслар насыйп итсен һәм шулар аркылы диненә, үзенә якын айтсын. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.